Баршаңызды стөл янына шақырамын. Әйдәгіз енді отырайық, дұға қылып алайық. Рахимдегіз. Әйдәгіз, әбилер түрден ұзырыз, рахимдегіз. Әйдәгіз бір дұға қылып алайық. Рабби инзилни мубарак, ванта хайры мунзилин, би рахметике архам, рахмилалlah. Енді әти боларақ Ренат сізге сұрау, неде есім сайладыңыз балаға? Әмирхан. Нә енді туғандар қарағыздар, неде матур, күркәм, иштәліклі, мәғанәлі есім Әмирхан. Бұл есімні сайлаған вақытта өзіңіз қатын білән генә сайладыңыз ма яки әби бабайларың белән дә киңәшләштегез ме? Өзіңіз сайладық. Өзіңіз сайладыңыз. Менә инде Аллаға шөкер. Хәзер ахыргы елларда яшь гаиләләр, яшь әти-әниләр мондый матур, мәгънәле, иштәлекле Коръәнгә һәм ислам динебезгә туры китергән исемләрне сайлыйлар. Һәм инде бу исем дә бик мәгънәле Әмирхан, димәк инде җитәкче, падишах һәм инде иншалла инде шундый зур матур дип әйтик инде дәрәҗәле кеше булып үссен иншалла. Һәм инде сез дә баланы тәрбия кылган вакытта син бит Әмирхан, моны нишләп син эшлисең, моны эшләргә тиеш дип шулай итеп тәрбияләргә Аллаһ Тәала һәрберегезгә насип итсен. Хәзер инде мин бу исем кушу таныклыгын сезгә бүләк итеп китердем. Ана генә әни чыгар алдыннан, әни белән бала чыгар алдыннан тутырып алыйк. Әйдәгез, баланың фамилиясын әйтегез рәхим итеп. Ахунов. Ахунов, шулай бит. Әмирхан. Әти исеме Ринат, Ринат. Ринат. Әни исеме? Зульфия. Баланың туган көне? 17 январь. Баланы таптык. Хәзер инде иншалла балага исем кушабыз. Хөрмәтле тугандар, менә инде безнең йолага күчәбез. Йолабыз буенча уң кулагына баланың азан әйтәләр, соң кулагына камәт төшерәбез. Аннан соң Әмирхан Ринат улы дип исем бирәбез. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel selah, hayya alel selah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kamet selah, kad kamet selah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Əmirxan Rinato bulursan, Əmirxan Rinato bulursan, Əmirxan Rinato bulursan. Min sizni təbrikləyim, balağız isimli buldu. Həzir indi bu isimli balağa atab, Kur'an oqub, dua qılabız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Səbbih ismi rabbikal a'la, allazi xalaqa fesavva, vallazi qaddara fehada, vallazi axrajal mar'a, feca'alahu gusa'an ahwa. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى آمين. رب الله شو bulgan ko'ran kalimatlaring nega izgi niyat murat bilan qilgan bo'lsa, shu izgi niyat murat erishirga nasib etsang edi Amirxon Rinat o'g'lina imonda istiqomatda musulmonlar bo'lib namaz ahillari bo'lib o'sirga tarbiyalarga nasib etsang edi, bala qazolardan, dushmanlardan, sehrchilardan, qayg'u hasratlardan, zahmatlardan, kustyulardan, shirlardan uni saqlab tursang edi. Oilada islom yolalaарын һәм инде татар гөрәф-гадәтләрен саклап калучылар дип без инде хәзер шулай ышандык, күрәбез. Бөтенесен Аллаһка шөкер бик күркәм итеп тырышалар. Ринат, синең ике кызың буларак беләсең бит инде, кыз бала туа икән бер сарык чалабыз, ир бала туа икән ике сарык чалабыз. Шулай бит. Ничегрәк Әмирхан сарыклары белән, акыйкы корбаннары белән хәлләре ничек тора? Һәр бабайга берәр сарык йөклисеңме, нитәсеңме, үтәсендә авылларына кайтыпмы яки үзең башкарасыңмы? Ничегрәк? Әле уйлаган юкмы? Уйлаган юк. Уйлаган юк. Мин сиңа, Ринат, ике Аллаһка шөкер яшь бабайлар бар. Мин сиңа шундый тәкъдим итәм. Булай да хәзер шыгымларын күптер балаларын тәрбияләгән вакытта. Бер бабай кайтып үзенең авылында бер сарыкны бала исеннән чалсын, икенче бабай инде үзенең авылына кайтып чалсын. 40 көнгә кадәр без инде менә бу корбан, акыйкы корбаны дип атала. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам әйткән, һәр сабый бала үзенең акыйкы корбанына бәйле дип әйткән. Шуңа күрә моны закка сузмыйча 7нче көнгә булдыра алмады инде хәзер. Монда бөтенебез шуңа күрә инде 40 көнгә кадәр сузмыйча
bu meseleni şulay üterge. Hazrat benim bir sorum var idi. İki kız bulgaç. Meselesi yok edim. Molay tuğaç şunday ne kilip çıktı. Sünnet meselesi. Anı koşan sünnetke oturtalar, nişik itip oturtalar, nişik yasalı. Ben seni anladım bilmem. Bu elbette büyük şitin mesele. Hazırki günde hani başkarıp çıgarıga ağır dip etsen de bula, jingil dip etsen de bula bu indi eteninden tıra. Hem indi Peygamberimiz sünneti boyunca 7. günge sünnetke balаны oturtalar. Şolay yok. Lakin indi mümkünçilik bulmasa benim özümden sizge şunday takdim ol da bolsa bala urmeli başlagan şeye kadar işlerge. Çünkü bala urmeli başlagan şandan ağır nide ol. Yatıp turganda en jaylı vakit indi 3 ay 4 ayga kadar bunu başkarıp çıksanız inşallah indi bir Zor koyamazsın deb. Şuna tarafta gibi. Birinchi bala bilan sul bilmaudan qiyinlik bo'ldi endi. Ikkinchisidan o'zi qiyinlik yo'q avay. Keyingi bo'lsa deydi. Bolalarda Eli bobay qilib qaytamiz deb turalar. Rabbi inzilni mubarak ve ente hayrul munzilin bi rahmetike erham rahmin.